Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün sizlerle kötesi sözümüz inşallah bolar riba turunda. Riba, Rusça aytib aytsak indi rостовщичество. Riba, muhterem kardeşler, biz аны кай вакытта дөрес аңлыйбыз, кай вакытта дөрес аңламыйбыз. Riba ул бер әйберне бер әйбергә алыштырган вакытта, бер әйберне бер әйбергә алыштырганда, бер як күбрәк итеп бирә. Мәсәлән, акчаны акчага алыштырасың. Бер кешегә мәсәлән акча бирәсең, 10 сум, ул сиңа бирә 15 сум. Бер үк әйберне, акчаны син шулай бит алыштырасың. Монда бу очракта булырга тиеш акча бер үк. Әйтик, әгәр син кешегә бирсәң 1000 сум, ул сиңа бирсә 10 доллар, димәк бу бер үк түгел. Акча монда икесе ике төрле. Бу очракта рөхсәт ителә, берсе 1000 сум булса да, берсе 1000 булып, берсе 10 булса. Әмма инде әгәр дә бер үк акча икән, бер үк сумма һәм бер әйберне бер төрле бирә, икенчесе күбрәк бирә икән, риба була. Шулай ук мәсәлән, алтын, берсе 10 грамм алтын бирә, икенчесе аңа бирә 15 грамм алтын мәсәлән. Алтынны алтынга алыштырганда, көмешне көмешкә алыштырганда шулай ук. Хөрмәләрне алыштырган вакытта һәм үлчәп бирә торган әйберләрне, мәсәлән, арыш, бодай кебек ризыкларны. Бу риба дип атала. Бу очракта кеше бер нинди бизнес белән дә шөгыльләнми, бер нинди файдалы эш белән шөгыльләнми, ул бары тик бер әйберне бирә дә шуны арттырып ала гына. Бу очракта риба ростовщичество була, мөхтәрәм кардәшләр. Бүгенге көндә банклар, гомумән экономика шулай эшли. Безнең инде экономиканың нигезе бүгенге көндә ул банклар. Һәм банклар алар шулай гына эшлиләр, башкача эшләмиләр. Бирәләр акча һәм кире аны арттырып сорыйлар. Бүтән җир шарында бу риба бүгенге көндә бүтән сәясәтнең, икътисадның нигезе булып санала. Кайсы гына якка барсаң да, ул закон тарафыннан да шулай расланган. Әгәр син мәсәлән башка төрле система кертәсең килсә, законы бар, кертергә ярамый. Кертә алмыйсың син аны. Бар закон. Мәсәлән, хәтта Россиядә аны үзгәртә алмый. Россия буйсына гомум законнарга. Аңа әйткәннәр, чит илләрдән шулай бит, менә шулай булырга тиеш дип. Һәм бөтенесе дә шул бер законга буйсынырга тиеш, кайсы гына илне карасаң да. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге көндә икътисадның нигезе шушы ул риба, ростовщичество, әгәр игътибар итсәк. Һәм инде әгәр дә сиңа акча кирәк булса, мәсәлән, син бу акчаны банкка барып аласың, кредит дип атала ул. Әгәр дә инде торырга урын алсаң, ипотека дип атала. Нәрсә генә булса да асылы бер үк. Килеп акча аласың. Һәм кайтарган вакытта бу акчаны күбрәк итеп кайтарасың. Килеп аласың 1 миллион, кайтарасың 1,5 миллион, 2 миллион, шулай. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу система, кредит системасы, ул инде безнең илебездә бар гына түгел, бик киң таралган. Мәсәлән, Челябинская область, Челяб өлкәсе кредитлану буенча 100% булып санала. Анда кредит булмаган кеше юк. Кем кредит ала, шулай бит, аларның 100%. Балаларга билмәйләр, әлбәттә, аларны санамыйлар инде. Кем кредит алырга мөмкин? Аларның 100% кредитлану. Бездә Татарстанда күпмедер? Әйтә алмыйм, ләкин соңгы вакытта борчылулар башланды, кредитларны кайтара алмый халык. Ул хәзер бүгенге көндә 50 триллионга китте кешенең бурычы, кредитларны кайтара алмый. Хәзер инде дәүләттә сөйләшәләр бу кредитларны гафу итү турында. Ә ни өчен кайтара алмыйлар? Аның сәбәбе бик гади. Бирәләр кешегә бер акча, алалар күбрәк. Тагын бирәләр, алалар күбрәк. Әгәр син чилеккә мәсәлән, шулай бит инде, менә чилек барды, ярты чилек су барды янда. Шул чилеккә бер чүмеч су саласың икән, алганда 2 аласың икән, аннан тагын берне саласың, тагын 2 аласың икән, анда ярты чилек суда су бетә, шулай бит. Бу кибә, аннан соң чилектә су калмый. Менә монда да шулай. Кешеләрдә күпмедер акча бар, әмма кредит биреп күбрәк ала башлагачын, бу акча кеше кулында калмый. Ахыр чиктә кеше кулында әйбер калмагач, ул аны кайтара алмый. Бу кредитларны ул кайтара алмый. Кредитларны кайтара алмагачтын нәрсә китә? Кешенең милкен,
банк ала башлый. Кешенең милкен банк ала, квартирасымы, машинасымы аның, яки аласы, киләчәктә аласы әйберенә ул инде дәгъва белдерә. Арест куелган була. Киләчәктә нәрсә генә алсаң да, аннан ул әйбер автомат рәвештә күчәчәк банкка. Эшкә урнашасың икән, зарплата ала башлыйсың икән, автомат рәвештә банкка күчә башлый шуның акчалары. Ягъни синең шулай итеп бер нәрсәң калмый. Бүгенге көндә бу система халык белән дә эшли, халыктан акча алыр өчен дә, һәм бүгенге көндә бу система эшли дәүләтләр арасында да. Мәсәлән, шулай итеп Европа яки Америка бик күп башка фәкыйрь илләрне хәерчеләндереп бетерде. Грецияны, Италияны. Алар шулай итеп кредит биреп, аннан соң аларныкын алдылар. Шуңа күрә алар бүгенге көндә аларда гел банкрот, гел хәерчелек. Африка илләре шулай бит инде, бездә шул ук хәлдә. Бүгенге көндә шушы система белән Кытай куллана, Казахстанга, Төркмәнстанга, Кыргызстанга, шулай бит башка Таҗикстанга, шушы Үзбәкстанга кредитлар бирә. Һәм әлбәттә инде күбрәк итеп сыры бирә алмый икән, димәк шушы илдә булган активларга ул хуҗа булачак. Шулай итеп үз илеңдә син үзең хуҗа булмыйсың. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу системаның эшләү рәвеше шулайрак. Инде ислам дине кредитны, рибаны, ростовщичество дип әйтгәндә тыя. Ни өчен тыя? Чөнки күргәнебезчә, кеше бу очракта кыллыкка төшә. Ягъни аның берәй-бере калмый үзенеке. Акча кирәк, ул бара, ул башын юләргә салып шулай аңламыйча түләр менә әле. Әмма күп очракта ул үз-үзен алдаячак. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә моны тыя һәм әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhallazina amanu la ta'kulur riba adghafan mudaghаfa wattaqulloha la'allakum tuflihun. Иман китерүчеләр, риба белән ризык үзегезгә эшләмәгез ди. Арттыра ди, бәлки сез кытылырсыз. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне шушы рибадан тыя. Күргәнебезчә. Буның белән шөгыльләнмәгез ди. Шулай ук инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям ислам дине килгәч, ислам дине килер алдыннан бу риба система гарәпләрдә була. Аның процентлары 700%-ка кадәр килеп җиткән була. Гадәттә, менә шушы гарәпләргә яһүдләр кредитка акча бирә торган булалар. Аларга кредитка акча бирәләр, гарәпләрнең байларына, хуҗаларына дип әйтик инде. Алар алалар, кире акча кирәк булгач, бу акчаны кулланалар, кире кайтара алмыйлар һәм аннан соң аларның әйберләре шушы яһүдләрнең кулына күчә торган була. Алай гына түгел, яһүдләр сез миңа акча тиеш дип, бу гарәпләрнең башлыклары белән идарә итә башлыйлар. Син миңа тиеш, бар моны эшлә, бар тегене эшлә ди. Шул хәл була Европада, тамплиерлар белән. Тамплиерлар Иерусалимга барып, талап бик күп акча эшлиләр, байыйлар. Һәм Европага кайткач, хәерче патшаларга алар судыга процентка акча бирә башлыйлар. Бу корольләр, бу патшалар акчаларны алалар, ликкигә кайтара алмыйлар. Һәм тамплиерлар аларның малларына ия була һәм дәүләт эшләренә тыгыла башлыйлар. Дәүләт эшләренә, ягъни патшага нәрсә эшләргә кирәк икәнен әйтәләр. Мәсәлән, теге патшага сугыш игълан ит. Теге баронның мәсәлән анда замыгын миңа алып бир. Менә шулай итеп, алар белән идарә итә башлый. Көннәрдән бер көнне патшалар моннан туялар да тамплиерларны үтереп бетерәләр. Һәм шуннан соң тамплиерлар китәләр подпольега. Алар шуннан соң инде барлыкка килә подпольная организация дип әйтегән, яшерен оешмалар, масоннар һәм шундый оешмалар барлыкка килә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу система кулланыла Европада. Шулай ук бу сүзләр бар изге китапларда, яһүдләрдә. Мәсәлән, Гайса алейһиссәламгә ул инде без әйтә алмыйбыз, бу сүзнең ни дәрәҗәдә Алла сүзе икәнен әйтелгән була Библиядә. Башка яһүдләргә ярамый, башка халыкларга процентка акча бир, син алар белән идарә итерсең, алар синең белән идарә итә алмас ди. Ягъни бу башкалар белән идарә итүнең бер ысулы булып тора, кыллыкка төшерүнең. Шуңа күрә яһүдләрдә яһүдкә процентка акча бирү ярамый, гынах. Яһүд кешесенә процентка акча бирергә ярамый, гынах булып санала. Ләкин башка кешегә, башка милләткә, башка халыкка рөхсәт ителә бирергә аларның хәлләрен авырайтыр өчен. Менә шундый мөхтәрәм кардәшләр, элекеге вакыттан ук килгән бу тәртипләр булып тора. Ислам дине моны бетерә.
Ислам динен бетерә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә хаҗ вакытында: "Ала ва инна рибал җахилия тахта кадамайя мавду." Бүгенге көннән җаһилият чорындагы булган риба, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бетерелә ди, бетерелә. Ва аввалу риба адау риба гами Ал-Габбас ибн Абдул-Мутталиб. Һәм иң беренче бетерелә торган риба, ягъни процентка дигән акчаларны алмыйбыз ди. Бу Габбас Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямнең инде ул туганы була, дядясы, шулай бит абыйсы, шуның рибасы бетерелә ди. Ягъни аңа кем тиеш? Акча процентка. Кайтармаса да ярый ди. Кайтаралар бары тик алып торган акчаны гына. Алып торган икән 100 дирхам. Тиеш мәсәлән хәзер 200 не инде. 100 генә кайтара. Алып торганың гына 100 кайтарылмый, ягъни бетә. Бунда дөрес булмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям моны бетерә. Гарәпләр арасында һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям килгәч бу система үзгәртелә. Экономик икътисад системасы үзгәртелә. Шулай мөхтәрәм кардәшләр, риба белән кеше нәрсәгә акча эшли? Монда бер генә сәбәп. Баю теләге. Һәм бик тиз баю теләге. Кеше бер нәрсә эшләмичә баерга мөмкин. Акчаны биреп торасың да бурычка күбрәк итеп аласың. Монда товарга барырга кирәкми, бизнес ачырга кирәкми, кибет ачырга кирәкми, ниндидер җитештерү ачырга кирәкми, бары тик акча бирдең дә шуны күбрәк итеп алып баеп кына ятасың. Кемнең кулында капитал, димәк, шул акчасын арттыра, байый гына. Һәм инде баю теләге мөхтәрәм кардәшләр бүгенге көндә мөселманнарны да адаштырып җибәрергә мөмкин. Бүгенге көндә шулай бит кайбер мөселманнар да моның белән кулланырга мөмкиннәр. Шушы процентлар белән. Һәм баю теләге безне кертергә мөмкин ниндидер хәрам схемаларга. Иң беренчесе шулай бит булды, ул баю теләге белән кеше алданды. Нәрсә белән? Иң беренчесе иң данлыклысы дип әйтик инде, МММ. Шулай бит. Бөтен кешенең байысы килде. Авылларда да аның акциясын алмаган кеше калмагандыр. Шулай бит. Сезнең гаиләгездә дә бардыр әле ул. Бездә бар. Шулай бит. Безнең әтиләр, әниләр инде алганнар, яларда да бар. Шуңа күрә ул һәрбер безнең гаиләсендә ятадыр әле. Карап карасагыз, чөнки бик җиңел генә сиңа баерга әйттеләр. Шулай бу пирамида иде. Пирамида системасы ничек эшли? Ул риба кебек түгел. Әмма икенчерәк система. Анда рибага бик ошаган һәм пирамида шул рибаның бер өлеше булып тора. Кеше китерә акча. Шулай бит инде 10 кеше мәсәлән сиңа китерде акча. Бу 10 кешенең акчасын 7 кешегә кайтаралар. 3 кешенең акчасы 1 кешегә була. Истә утырган кешегә инде. Аннан соң шушы 10 кешенең артыннан китерә 20 кеше акча мәсәлән. Бу 20 кешенең теге бер алда торган 10 кешегә акчасы кайтарыла. Калган 10 кешенең акчасы искә китә. 20 кеше артыннан тора 40 кеше мәсәлән. Аларның 20 кеше акчасы алдагы 20 кешегә бирелә. Аның арттагы 20 кешенеке искә китә. Шулай итеп, алда торган кешеләр әзмәз булса да эшли алалар. Әмма артта килгән кешеләр алданалар. Арттан кешеләр килү беткәннән соң пирамида ишелә. Истә утырган кеше бөтен акчаларны җыя да китеп бара. Кача шулай бит инде. Артта утырган кешеләр анда меңләгән кеше торырга мөмкин артта. Аларга бер нәрсә эләкми. Юкка чыга, пирамида ишелә. Шуңа күрә арттан кеше килеп торса, бер туктамый, эшли пирамида. Ләкин арттан килү туктаса, ул бу система бетәчәк, ишеләчәк. Яки инде шушы пирамиданың ишелгәнен көтмичә, дәүләт моны ишә. Күреп ала, пирамида икәнен шулай бит, һәм инде туктата бу эшчәнлекне. Шул ук хәл булды Финика белән. Шулай бит заманында моннан бер ярты ел элек әле. Бу Финиканы белмәгән кеше юк иде. Бөтен кеше акчаларын тотып шунда киттеләр. Сырыйлар. Көн сайын сорау бирәләр. Хәзрәт Финика ярыймы? Хәзрәт Финика ярыймы? Хәзрәт Финика ярыймы? Анда мөселманнар да, анда бөтенесе тегеләй, булай, һәм башкасы. Нәрсә белән бетте? Үзегез күрәсез шулай бит. Безгә әйтмиләр генә. Финика белән алданган бик күп кешеләр үзләренә кул салганнар. Асылынган кешеләр бик күп. Казанда, Татарстанда зур кешеләр, истәге кешеләр. Акчалар җыеп, шунда тыгып, тиз генә баеп алырга дип инде кешеләрне алдадылар. Һәм асылындылар. Зур кешеләрнең туганнары бар анда. Менә шулай итеп, бүгенге көндә шундый хәлләр дә булырга мөмкин. Бу шулай ук рибаның бер өлеше. Моны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям аңлата: "Яти аля наси заманун ла
юбали раджулю мин айна асабал мал мин халал ау харам. Килер бер вакыт ди, кешегә барбер булыр акчаны каян эшләргә ди. Халалмы, хараммы ди. Кеше карап тормас ди. Иң мөһиме кирсен генә, килсен генә. Менә бүгенге көндә дә бар процентка акча бирүчеләр, мәсәлән, микрозаймнар. Кешеләрнең бу очракта бик күп акчалары югала монда. Анда көненә әллә күпме процентлар бара, шулай. Елына анда 100,000% булырга мөмкин. Кеше акча эшли, балаңа барыбер ничек эшләсә. Иң мөһиме шулай бит байып калырга булсын. Кредитлар белән яки башка шундый схемалар белән кешенең банковский карталарыннан мәсәлән акча урлыйлар. Монсы инде алдауга керә, монсы риба түгел. Алдау шулай бит, мошенничество. Кешегә барбер. Ничек акча эшләргә? Утыра ул анда. Анда бит интернетта бар, сырыйлар теге. Я знаю, что вы мошенник. Ну, вам не стыдно так зарабатывать дип. Нет, не стыдно диләр. Аны барбер. Бине талыйсыңмы син шулай бит? Ниндидер күп балалы гаиләне талыйсыңмы син? Кешенең соңгы даруга дигән акчасын аласыңмы? Барбер кешегә бүгенге көндә. Кеше уйлый бары тик үзен генә. Үзенә рәхәт булсын, үзе генә акча эшләсен. Менә шундый вакытлар килә ди, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә иншаллаһ Аллаһ Тәала саклый күрсен безне шушы харам юл белән акча эшләүләрдән, һәм Аллаһ Тәала ерак тартсын риба юлларыннан безләрне. Бу очракта инде әйтергә кирәк, рибаны акча биреп эшләү генә түгел, аларга да кирәкми, шулай бит. Кемдер әйтә, мин кредит алам бит, ди, бирмим мин ди, акча эшләмим мин ди. Бу очракта инде син үзең алданган булып чыгасың, белә торып, моның алдану икәнен, моның югалту икәнен. Шуңа күрә ничек тә булса, авыр булса да, бу хәлгә кермәскә тырышырга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Инде иншаллаһ русчада сөйләп китәрбез. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о ростовщичестве. Ростовщичество — это риба. Это один из видов запрещенных видов зарабатывания денег. Это, наверное, самый основной, который мы знаем. Потому что Аллах Субханаху ва Тааля разрешил очень много способов нам зарабатывания денег. Это, грубо говоря, наняться кому-то в рабочие, либо открывать бизнес. То есть можно открыть торговлю, можно самому что-то делать, производить и продавать, можно в аренду сдавать, например, и так далее. То есть вот такого рода вещи, пожалуйста, разрешается. Абу Ханифа говорит, что в торговле есть большой баракат. Это он считал, что это основа экономики, торговля. А не риба, не ростовщичество. Он считал так. А имам Шафи'и считал, что основа государства – это сельское хозяйство. Что надо заниматься сельским хозяйством. И если мы соединим эти два мнения в одном государстве, то получится идеальный симбиоз. Если в государстве есть торговля бурная, такая, скажем так, активная, и не мешают этой торговле, и есть в государстве сельское хозяйство развито, то это государство будет сильным. Это государство будет сильным. Если этих двух вещей нет, значит государство будет слабым, зависеть от других. Спросите себя, как у нас дела обстоят в России. Есть у нас бурная торговля? Нет. В Китае есть. В Китае, да, пожалуйста. Сейчас из Китая хотят что-то привезти. Знаете, как в чем проблема? Контейнеров не хватает. То есть настолько спрос большой на товары из Китая, и уже настолько торгует Китай, что контейнеров не хватает, чтобы оттуда привезти что-либо. Представляете? Что у нас покупают в России? Ну, сырье, естественно, тот же Китай. Тот же Китай и покупает. Поэтому все и дорожает, потому что Китай потребляет много и поднимает цены, соответственно. Внешние цены поднимаются, и внутренние цены тоже поднимаются из-за этого. А у нас-то внутри население не такое богатое, как в Китае. И население нищает, потому что у нас нет активной торговли для зарабатывания. И поэтому такой вот получается экономический коллапс. Что касается сельского хозяйства. Сельское хозяйство у нас развито. Мы не можем себя прокормить. Россия не может себя прокормить. Мы покупаем свинину, ну не мы, мусульмане, а Россия, из Китая, где 1,5 миллиарда человек, они уже наелись, и нам уже продают еду.
так скажем, да, это, конечно же, о чем-то говорит. Вот поэтому государство, где сильно торговля и где сильно сельское хозяйство, оно будет сильным, это государство. Элементарно, в религии есть ответы на все вопросы. А что губит экономику? Губит ростовщичество рибя. Губит рибя. Если где-то ростовщичество есть в государстве, значит скоро придет погибель этого государства. Поэтому мы видим кризисы. Даже в Америке видим, потому что у них та же самая система. Видим кризисы и в Европе, и такой же кризис и будет в Китае, если он еще не произошел. Их ожидает то же самое. Просто у них та же самая система. Ничего нового у них нет. Опять-таки, та же кредитная система. Просто она от того, насколько она лояльна, от этого зависит, когда у тебя произойдет этот экономический кризис. Что такое ростовщичество? Это когда ты даешь деньги под проценты. То есть даешь, а потом берешь больше. Это система современных банков, микрозаймов и, по сути, даже ломбардов, так скажем. Хотя они принимают что-то у тебя, вещь какую-то, но это считается не выкуп какой-то вещи, это считается залог. А когда ты уже залог обратно берешь, то возвращаешь деньги больше. Это как бы там та же самая система ростовщичества в этих ломбардах. И вот таким образом сейчас люди стараются разбогатеть очень таким простым способом. У кого есть, значит, много денег, он может эти деньги отдать в долг, а потом, соответственно, заработать больше. Халяль это или харам? Как известно, в исламе это запрещается. Не только в исламе. Это запрещается и в других религиях, но это зависит от того, например, среди своего народа или среди всех. В исламе запрещается это среди всех. Единственное, Абу Ханифа, рахимахуллах, говорит, если есть сильное исламское государство какое-то, он может дать деньги в кредит не исламскому государству. С какой целью? Понятно, да? Чтобы разрушить их экономику. Если есть сильное исламское государство, может дать денег, Абу Ханифа говорит, разрешает, дать неверующим под проценты деньги, чтобы разрушить их экономику. Некоторые мусульмане так понимают. Если так взять, у нас же нет как бы исламского государства, значит мусульманину, по сути, можно давать деньги под проценты не мусульманину. Соседу своему, например, да? Или еще кому-нибудь. Ну, сейчас мы узнаем, как бы, да, что произойдет. Пророк ﷺ говорит, что у рибя есть 73 вида у рибя, у ростовщичества. То есть это не просто классически дал деньги под проценты и потом взял. Например, Абу Ханифа говорил однажды. Была жара, он стоял в жаре. И ему говорят, почему ты не стоишь в тени вот этого дома? Там стоял один дом. Постой в тени, потому что лучше же в тени стоять, чем под солнцем. Он говорит, этот человек, хозяин этого дома, должен мне денег. Если я встану в тени его дома, я боюсь, что я буду брать проценты за мой долг. То есть я буду пользоваться им или его вещами, думая, что он мне должен денег. Например, ты, грубо говоря, приехал на какую-то улицу, некуда машину поставить. Поставил, ты думаешь, ага, вот этот человек должен мне денег, поставлю его у его ворот. Вот с этой целью ты поставил. Именно. Потому что он тебе должен. Это тоже рибя, значит. Ты пользуешься, долг ему дал, и теперь какие-то услуги от него получаешь. Или, например, тебе кто-то должен. Надо поработать где-то, да? Ну, сейчас же кому-то, если позвонишь, все начинают отказывать. Времени нет, голова болит, там, туда-сюда. А тут он тебе денег должен. Ты ему звонишь и говоришь, слушай, приедь, помоги, пожалуйста. Ты знаешь, что он отказать не сможет. У него такое положение перед тобой. Это тоже один из способов пользоваться и получения рибя. То есть не ты не деньгами получаешь, ты получаешь услугой. Ты получаешь услугой. Ты не списываешь с него долг. Он помогает тебе бесплатно. Вот поэтому это и такой один из видов. Поэтому Пророк ﷺ сказал, есть 73 вида получения процентов. И самые легкие из них, которые вы делаете, приравнивается тому, что ты переспал со своей женой, а и со своей матерью. Вот есть из этих 73 видов есть самый легкий способ рибя, самый безобидный. Вот как раз вот постоять в тени, наверное, дома. Самый безобидный. Вы уже от этого
ничего не теряет, тень-то бесплатно, правильно? Вот это даже так вот воспользоваться самым безобидным способом приравнивается, как будто ты переспал со своей матерью. А в другом хадисе говорится, переспал со своей матерью около Каабы. То есть тяжесть греха вы видите. В другом хадисе говорится, заработать 1 дирхам с помощью риба, ростовщичества, это как будто совершить 36 прелюбодеяний. 36 раз как будто совершить прелюбодеяние. Заодно прелюбодеяние какое наказание будет? Если ты женат, забивают камнями, если ты не женат, то тебя бьют палками. А 36 раз, сами понимаете, тяжесть греха. Аллах Тааля в Коране говорит, когда перечисляет большие грехи, не призывайте никого, кроме Аллаха, то есть божества никого не берите, кроме Аллаха, не убивайте никого, не делайте зина. То есть Аллах Тааля говорит. То есть зина, по сути, идет наряду с убийством и ширком. Зина идет вкупе с этими грехами. А прелюбодеяние выше зина. Ой, риба выше зина, получается. И сами подумайте, что риба может быть по греху более тяжек, чем убийство даже. Может быть так. Вот поэтому, дорогие друзья, сами уже понимаете, насколько это большой грех. Также, дорогие друзья, Аллах Тааля говорит, Бисмиллахи рахмани рахим, «Я аюхаллазина аману такуллаха ва зару ма бакия мина риба ин кунтум му'минин». О те, которые уверовали, побойтесь Аллаха и оставьте риба, если вы верующие. То есть оставьте ростовщичество, если вы верующие. Почему? Если вы это сделаете, то Аллах и его посланник объявит вам войну. То есть вы выступаете против Аллаха и против его посланника. Это уже чревато, дорогие друзья. Сами понимаете, мы здесь проиграем. Также Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Аллазина я'кулуна риба ла якумуна илля кама якуму аллази ятахаббатаху шайтану миналь мас». Те, которые пользуются ростовщичеством и живут на эти деньги, они будут подобны тем, вставать точнее, подобно тем, до кого дотронулся шайтан. То есть, как будто сумасшедшие. Когда человек живет на деньги харамные, а в частности на риба, ростовщичество, то он теряет покой. Он потихоньку начинает сходить с ума. Это влияет на его психическое состояние. Есть люди, которые, например, иногда на бирже сидят, играют. Или, например, биткоин. Биткоин, например, возьмем отчетливый такой пример. Люди вложились в биткоин. И курс биткоина падает. Что с ними происходит? Это тяжело описать, что с ними происходит. Они не в этом мире. Они вот сидят и на эти циферки теперь смотрят. Они постоянно с телефоном, постоянно в компьютере, они сходят с ума. И люди, ладно, есть люди как бы более устойчивые, они говорят, упал, ладно, я потерял там. А есть, которые ждут, молятся, чтобы это все поднималось дальше, по курсу. А что такое биткоин? Это ничто. Кто знает, почему он падает и поднимается? Никто не знает. Мы даже не знаем, почему морковь поднялась в цене. Ладно, скажем, моркови мало. А что, биткоина мало, что ли? Или биткоина много стало? И вообще, как его становится мало и как его становится много, этого биткоина? Никто не знает. Никто не понимает. Но когда ты превращаешь живые деньги через биткоин еще больше денег, конечно, тебя это радует. Но как это получается? Это бред. А когда поднимается, хорошо, а когда падает, ты теряешь живые деньги. На это и все подстроено. И меня всегда волновал такой вопрос. Вот тот, кто придумал биткоин, зачем он их продает? Если биткоин – мощная, универсальная вещь, за которую можно купить что-либо, продать что-либо, почему биткоин продают за живые деньги? Если биткоин сами как деньги, то зачем их продавать? Вы представьте себе, да? Значит, этот человек, он хочет живые деньги у вас отнять. Отдав вам флешку,
циферки, флешки. Если он такой мощный биткоин, зачем его продавать? Зачем его менять на живые деньги? Правильно? Вы сами задумайтесь. Поэтому цель здесь видна явно в чем-то другом. Поэтому, когда то же самое ребя, проценты, да, деньги кладут под проценты, люди, когда зарабатывают с них деньги или теряют с них деньги, люди сходят с ума, они теряют покой. Я вам скажу, что сегодня люди выглядят как сумасшедшие. Для нас люди прежние, которые до нас жили, они выглядели сумасшедшими. Но для них они были на истине. Мы сумасшедшие. У нас идет какая-то гонка непонятная. Времени нет ни на что. Сколько бы ты ни зарабатывал денег, все равно не хватает. Все равно не хватает. Раньше, вот, например, когда я приехал в Казань, в неделю мне хватало 50 рублей. 50 рублей в неделю хватало. Это был 99-й год. И был студентом, 50 рублей мне давали. Я ездил по дороге, покупал тетрадки для учебы. Раз в неделю мороженое покупал. Мне хватало 50 рублей, как студенту. Вы понимаете, сейчас студенту хватит 50 рублей? Как жизнь подорожала за последние буквально там 10-20 лет? Сами понимаете. Тогда зарабатывали люди по 200, по 400 рублей в деревне. Им хватало. А сейчас? Сейчас 40 тысяч зарабатывает, то есть не хватает. Жизнь подорожала не в 10 раз, а в 100 раз жизнь подорожала. В 100 раз жизнь подорожала, понимаете? Из-за чего? А непонятно из-за чего. Цены растут, вроде заработка еще больше хочешь, потому что люди как сумасшедшие сейчас. Сколько бы они ни гнались, сколько бы они ни зарабатывали, все равно этого никогда никому не хватит. Я еще никогда не встречал людей, которые бы сказали, вот я зарабатываю, мне все хватает и там и так далее. Я слышал только от пенсионеров это слово, от старых людей. Они говорят, вот у меня есть пенсия 15 тысяч, альхамдулилля, мне хватает, я очень благодарен или благодарна, если бабушка, государству. Сумасшедшее государство, говорит, у нас 15 тысяч, говорит, просто так дают. Они не понимают ничего, они думают, для них это большие деньги. Простые люди, понимаете? А мы говорим там... В общем, эти люди будут как сумасшедшие, говорит Аллах Субханаху ва Тааля. И это влияет на наше психическое состояние, вот все это. И также Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Залика би аннахум калю», эти люди говорят, «Аль-байгу, иннама аль-байгу мислю риба». Они говорят, что риба – это торговля. То есть ростовщичество – это ты торгуешь деньгами. Это бизнес, это торговля. Аллах Тааля говорит, «Вахалля Аллаху аль-байга ва харрама риба». Но Аллах как-то разрешил торговлю, а запретил риба. Значит, ростовщичество и торговля – это две разные вещи. Во-первых. Во-вторых, Аллах Тааля одну из них разрешил, а другую запретил. Также, дорогие друзья, есть еще один вид, похожий на риба. Какой? Когда человек, например, ему нужны деньги. Ему нужны деньги, и он продает свою какую-либо вещь. Например, машину продает. И говорит тебе, слушай, мне нужны деньги, давай я тебе продам машину за 500 тысяч. А ты говоришь ему, я куплю у тебя машину за 400. Но деньги ты мне отдашь 500. Это один из видов риба. Дорогие друзья, это очень похожая схема, да, которую сейчас мусульмане используют. Очень похожая схема. Когда, например, тебе нужен товар, не деньги, там нужен товар. Приходишь в финансовый дом определенный, говоришь, мне нужна вот эта вещь. Тебе говорят, мы продадим тебе эту вещь. Она стоит вот так, но мы тебе продадим ее вот так. Просрочку.
Вы понимаете, насколько рядом мы ходим с ростовщичеством? Практически там уже мы, мусульмане. У нас ростовщичества нет, как бы официально среди мусульман, но оно вот так вот. Или, например, такое бывает еще. Ты покупаешь вещь у кого-то, тебе нужны деньги, за 500 тысяч, например, и продаешь ему же уже за 400. То есть у тебя деньги как бы, да, 500 тысяч есть, ты его купил, но вдруг тебе понадобились деньги. И ему же ты продаешь за 400. То есть ты наличкой получаешь 400, но теряешь 100 тысяч. Это тоже, говорит, запрещенная торговля. Потому что тот человек пользуется твоей безвыходной ситуацией и покупает у тебя эту же вещь дешевле. Такое бывало, когда ты, например, на рынке что-то покупаешь, потом приходишь возвращать. Тебе говорят, а я уже тебя обратно приму тут за такую сумму. Или же система, например, в ломбардах, там похожая система. Это тоже запрещенная система. Поэтому, дорогие друзья, много таких систем харамных, но много халяль. Надо постараться искать халяль, способы зарабатывания денег, потому что это сила. В халяле сила. Реальные деньги ходят в халяле. В хараме нет реальных денег. Есть слезы, есть кровь, есть обида. Из-за этого есть самоубийство, есть месть, есть и убийство из-за этого. И поэтому те, которые занимаются этим харамом, в конце концов, большинство из них, они плохо кончают. Или с ними кончают. Аллах Тааля поэтому предостерегал нас именно от этого. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء